Жырға мұңға түрініп дүнияға келуінен ауырлықларына жеңіп шығуына қадар сөзсіз Боротайганың репертуарындағы жырлар аша татар эстрадасының легендасы Әлфия Авзалованың тұрмыш юлы һәм ижады күрсәтелгән. Менә ул беренче тапкыр радио тыңлый, монда Илһам Шакиров белән бер сәхнәдә чыгыш ясауы. Әлфия Курчак спектакленең артистлары быел Тукай премиясенә дә вакыла. Татар теле генә түгел, әле бу безнең легендар җырчыбыз Әлфия апаның моңы. Менә бөтен кичерешләре, аның бөтен хыяллары, менә шушы спектакль башлангач та, аның бала чак хатирәләре менә шуннан бөтен менә сүзсез, чыннан да гаҗәп бит бу. Композитор Илмир Низамов очрашуда катнаша алмады, әмма аның көйләре бүген яңгырый. Карапулат операсын 2 ел рәттән Булгарда ачык һавада күрсәттеләр. Бу композиторның тәүге зур эшләренең берсе. Үзе ул премиянең иң яшь кандидатларыннан санала. Илмир Низамов яшь булуына карамастан, бик тирән мәгънәле әсәрләр иҗат итә. Һәм алар арасында Карапулат опера легендасы. Һәм бу татар мәдәнияте өчен бик зур һәм масштаблы әсәр. Миләүшә Тәминдарова 200 елга якын Татарстанның дәүләт камера хорын җитәкли. Республикада гына түгел, Россиядә дә хор сәнгате өлкәсенең иң күренекле вәкиле. Премиягә беренче цифрлы татар хор музыкасы антологиясе өчен тәкъдим ителә. Бу альбомга 20нче гасырдагы танылган татар композиторларының 18 композициясе кергән. Мансур Музафаров гениальный композитор. Мансур Музафаров күренекле композитор, архивта әлегә кадәр бер кайчанда башкарылмаган опералары да бар. Biz аларны яздырмаган булсак, буыннардан буыннарга кала торган хезмәтне беркем дә ишетмәгән булыр иде. И никто бы, наши потомки, никогда не услышал бы. Дәгъва кылучылар арасында алар үзләренә күрә барысы да күп өлеш көткән шушы мәдәниятебезне үстерер өчен. Ләкин минем шәхсән камера хоры турында әйтәсем килә. Мондый җитәкче булмаса, мондый хор булай яңгырамас иде. Композитор Ивгат Аулин 1994 елда диплом эше буларак язылган Соксык симфоник бәйет өчен тәкъдим ителә. Вокаль хор цикллары авторлык җыентыкларында югары бәялиләр. Аларда Ивгат Аулинның һәм хәвәскәр композиторларның популяр җырлары тупланган. Мин инде үземчә тырыштым, бөтен телне дә сакларга тырыштым, динне дә сакларга тырыштым. Аннан соң үзебезнең көйләрне дә сакларга тырыштым. Дәрәҗәле премияга кем ия булганлыгы 26 апрельдә Габдулла Тукайның туган көнендә игълан ителәчәк. Олия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.